oytar yıllar Hanay ona saat minutlar Ömürden de udun nider bar Ömürden de kıtka nider bar Ömür bir kavtugul ömür Yaşın nerede gerek yaşlarga Şul ömürdün kaderlerin bilip Yaşar geleli yaşar gel Ömür bir kavtugul ömür Yaşın nerede gerek yaşlarga Ömürdün kaderlerin bilip Yaşar geleli yaşar gel Jadi gitu, banyak orang main dan jadi gitu. Bawa ini tolong itu mesti. Kemo, nanya kemo. Şöyle ya. Yaşar geleli yaşar gel Havma. Bugün klubdan indi bayram bulau. Ne? Bayramı kiramet? Kimning bayramı o? Raya Muhammed'in hikayen yaşı. Hikkan yaşından tuzu bara bittik. Yarat matur kerek edi. Havma haqıdır. Mında kimler nindi bayramga keler ekan aytib o'tdik dayli. Nindi bayramga Raya Pay'ın tuan kena kiler. Hedin ismi Raya Pay. Mening isim Avuldan eng kishlikli, ulu yurakli, yoğumlu. Hed nima aytadi? Bizning bola chaqdagi o'qituvchi bor. O'qituvchi bor. Eng birinchi shuni ishtaha kelgani. U avlodning birinchi o'qituvchidir. Odnay avlidan. Ay, вот. Xalq ihtirom etgan, yo'ratgan o'qituvchi. Zo'r rahmat sizga. Yara dabayda o'tdik bayramimizga. Kamedullah, Ruzaniya. Şuna yapay. Hikayen yaşına tutardıq mı? Balay yaşkına көрінеді. Hikayeni biri bulmay 65 kene. Здравствуйте, мы племянники Раяпы. Нам очень приятно здесь находиться. Это грандиознейшее мероприятие, юбилей нашей дорогой и любимой тетушки Раяпатака. Здравствуйте. Очень приятно побывать на таком мероприятии. Раяпа для нас очень дорогой человек. Учитель, да, своего рода. Желаем ей всего хорошего. Меня зовут Галина Петровна Габдрахманова. Я получаюсь Килен. Да. Где вы сейчас? Большой привет из Новобектиша. Живем мы в Новобектише. Какой район это? Это наш Бишбулякский район, да, Бишбулякский район. Вы откуда? А мы рядышком. Я получаюсь племянница, тоже с Сухоречки Бишбулякского района. Меня зовут Эльвира Тикшаева. Спасибо. Biz buna iptaşım bile Raya bizning yengayimiz bo'la. Ul bizni birinchi klassdan boshqirt tilini o'qitdi. Mana biz Balabaydan qaytdik. Hurmat etib mana yengabit yoratgan yengabitning yubileyine. Bek zo'r rahmat mana avuldaşlarıma,
мына шулай итеп хөрмәт итеп җыелганнары өчен без бик шатбыз. Минең исемем Сәгыйть, иптәшемнең исеме Рита Лукманова. Безне беренче класстан җиңгәй укытты. Мине һәр вакыт иптәшләр әйтә торганнар. Сиңа Сәгыйть башкорт телен укымасаң да була, синең хәзер җиңгән гел сиңа 5-легенә куя тиеп. Мин Мисхат Мөхәммәтшин, Анай авылыннан, ошо авылда табып, ошо авылда үскәнмен, ошо авылда яшәп ятабыз. Бүген без авылдаштар менән Рая Мөхәммәтовнаның үзебезчә әйткәндәй Рая апаның олы юбилейна 2 яшьлек гомер байрамына йыелгандыр. Ул миңа караганда олы инде миңа аның тарафынан алдынсы 7 класстарда ул мине башкорт теленнән укытты. Һәрбер укыткан дәресләре әле булһа минең күз алдымда тора. Үсеп җиткәч, хатта даже бер мәктәптә бергә эшләргә дә туры килде. Рая апага озын гомер, бәхетле картлык, шулай бала сагалары, җиәннәре менән, авылдашлары менән озын гомер итсен. Сәламәт булыгыз барыгыз да. Мөхәммәд Фазли Әхмәт улы һәм Мәшруфә Гайсақова гаиләһендә беренче бала булып дөньяга килә. Атаһы Бөек Ватан һугышына киткәндә 18 көнлек кенә булып кала. Мөхәммәд Фазли Әхмәт улы Бөек Ватан һәм Япон һугышларында катнашып, 1946 елда гына туган ягына әйләнеп кайта. Рая апайның ата-әсәһе икеһе дә колхозда механизатор булып эшләйләр. Сугыштан һуң улар тагыла 4 балага гомер бүләк итеп, 1956 елда Кәреш авылынан Аднайга күченеп кайталар. Рая Мөхәммәт кызы 6 класска тиклем Миякә районының Исламгол авылында белем ала. 7 класстан башлап укуын Елдәр авылы мәктәбендә дәвам итә һәм 10 класста шул мәктәптә тәмамлай. Артаган 4 айлык шоферлар курсын бетереп, Миякә районы Октябрь колхозында 1 ел шофер булып эшләй. Белемгә ынтылышы көчле булганлыктан, ул укытучы һөнәрен хайлап, Бәләбәй калаһында 9 ай педкурста укый һәм Аднай мәктәбенә эшкә кайта. Тәҗрибәле, тәрән белемле укытучылардан торган эшсән, тату, көчле һәм бердәм коллективка өлгә ул. Аднай авылының асыл егете Лукманов Әфкан Зәки улы белән танышып, 1963 елның 7 сентябрендә гаилә коралар. Яшьләр матур итеп дөнья көтә башлайлар. Ул вакытта Рая Мөхәммәт кызы башкорт теле укытучысы, Әфкан Зәки улы шофер булып эшләй. Яшь укытучы мәктәптә вожатый, комсорг вазифаларында үтәй, мәктәп тормышы белән янып көеп яшәй. Тырыш гаиләләр бер артлы 4 бала дөньяга килә. Уңган, эшһөяр Рая Мөхәммәт кызы укытырга ала, үзенең балаларын тәрбияләп үстерергә лә, ситтән торып Стәрлетамак педагогия институтын тамамларга ла өлгерә. Ул 36 ел гомерен балаларга белем бирүгә багышлай. Үзенең укучыларын башкорт теленең бөеклеген, күркәмлеген тоерга, уның байлыгына хупланырга, горурланырга, әдәбият дәресләре аша туган еребезгә, халкыбызга, телебезгә мөхәббәт булдыруга, тирә-ягыбыздагы матурлыкты тоерга өйрәтә. Udakana barga
күрәләде. Кабат һеҙҙең менән бергәләшеп, Рая апайҙың йәш саҡтарына, йәшнәп үткән йәшлек йылдарына әйләнеп ҡайтырбыҙ. Ә хәҙер әйҙәгеҙ әле, алҡышлап Рая апаны түргә саҡырайыҡ. Узған сайын ғұмыр юлын һаман, айырылып барым артыма. Иң ҡәҙерле шаҡлар шунда ҡалған, һәм манылған, бар да валтылған. Ҡайғы да юҡ анда, хәсрәте дә, сағышлар да үҙәк һөҙмәгән. Күрелмәгән сағыш, михнәтләр дә, гел кизелгән зәңгәр эҙләрҙән. Нигә һаман шулар сағындыра, ник күңелем шунда тартыла. Ғүмернең шул ғәзиз шағын ғына бер күрәсем килеп, әйләнәм дә ҡарайым артыма. Был дөньяла иң ҡиммәте кеше ғүмере. Әле яңы ғына мин йәшәйем дип дөньяға ауа ҡалаһың. Ҡай арада инде аҡҡан һыуҙай ғүмер үҙенең ололоғон, билдәләгән йылдар менән билдәләй. Кескенә саҡта һәр туған көндө шатлыҡ һөйөнөстәр менән көтөп алаһың. Тиҙерәк үҫәһе, ҙур булаһы килә. Ә йылдар уҙған һайын әҙәм балаһы үҙенең туған көндәрен сабырыраҡ ҡаршы ала башлай. Артҡа боролоп ҡараған һайын үҙенең ғүмер юлдарын, иҫтәлектәрен күҙ алдына килтерә. Уҙған йылдар, үтелгән юлдар, заяға уҙмағанлығы, ғүмер көндәренә килгәндә емештәр инде өлгөргәнме? Бына шуларҙы әкрен генә барлай башлайһың. Рая апай, бөгөн һеҙҙең шундай матур, бәхетле сағығыҙ. 80 йыл узып киткән, сизмәй, сизелмәй генә. Тормош юлын синең кебек матур үтәр кем генә? Йәшлек ҡалған, иҫтәлекләр ҡалған, яза-яза тулған көндәлек. Ҡайсы йылның, ҡайсы көнө генә түгел микән сағынып сөйләрлек. Моң шишмәһе матур, йышылайын, һығылма бил тансылыҡтай нәфистәһин, аллы генде гөс сәскәле наҙлылаһин. Эй илһамлы, эй хөрмәтле Рая апай, һеҙҙең матур юбилейығыҙ менән сын күңелдән ҡотлайым. Ныҡлы сәләмәтлек, оҙон ғүмер, бәхетле ҡартлыҡ теләйем. Минән бер йыр. Үтте лә китте йәшлегем. Үтте лә китте йәшлегем, үткәндәрен һиҙмәнем. Йә үтмә тип, йә китмә тип, үҙем бергә
Hayırlı gün, kadirli qonaqlar. Biz bugün 36 yıldan artık ömrün balalar terbiyelege bergen Raya Muhammed kızının 2 yaşlık yubileyini bildireydik. Raya apa Başkurt dili hem edebiyatı derslerini alıp bardı. Onun her bir dersi, her bir klastan tış ötkərgen soraları, okuşlarda tuğan tilge, tuğan yerge, hüyü, hizmet kişilerine ihtiram terbiyelege yöneltilgen oldu. Onun köpküne okusuları Rayapa'nın yolun devam ettiler. Eğer de Adnay Mektebin kuzu aldığına gider, her 75. yıllarda işlendi. Bütün okutuşlar kollektifiler, şu Adnay Mektebin tamamlagan, Adnay'da yaşayan okutuşlar yine. Bunlar Kiriyevalar, Rafiye Kadırıvna, Raliye Kadırıvna, Fakiye Kadırıvna, Venera Kadırıvna, Liliye Kadırıvna. Şulay Şaymardanov Reisa Gaydan, Selime, Sofiya, Ramiz Raişiz bitinde okutuşlar, Sadıkova Florida, Minzile, hem başka honap giten bik köpünde şunday semyalar. Demek Rayapa bu okuşlardan köngülüne yol taba bilgen. Rayapa okutuşlarına tügel, ol dostayını kengeşsi de, ona nindigine horomdan kilip öndeşen de ol bir vakitte la kişini ihtibarda kaldırmayı, özünün kengeşlerini berip yordam iteyini. Yigitlerge şunday bir eğitim var indi. Yigit kişiге 70 türlü hüner de atdı. Min bu eğitimde Rayapa'ga to'g'ri keladip aytirinim. Çünkü ol o'zi şoförda. 70. yıllarda ali rol altında yürüyen kadın kızlar bir kerakini. Ol o'zi o'qituvchilar. Ol o'zi 30 yılını kayna bilen turgan tüzümlü, sıdamlı kilin de Efkan ağaydan tuqatınıla, balalarının esehile, hem onuklarının ola sehile. Hem hanap giten üze yersi, üze büyüsü, üze artista. Hanap giten tağla tabırga bulayındı şunday neylerde. Hiken Hiken yaşın bilen kutlap, dur bäxitler hiňe tileýber. Özüň kişilikli bolgan üçün ululaybyz bugün hiňe biz turmuşyňda erişkenler barla kilgen hizmet bilen ýeşe mäňe ikenlikde ihtiram hem hürmet bilen. Raya bakıplar. Hürmetli konaklar, Rayapa'nın yakınları, buna şu motor zalda bugün biz Rayapa'nın 80 yaşın bildirip oturgan yığınganbız. Şunun için yığınganbız. No Rayapa turunda jilehan köp hillerge bolan. No şunu gana aytıp bitekile. Buna tuğan ilde Başkırstanda, Bişbulak rayonunda, Oznay avlunda ilden ildi özgärişler bolgan. Ol barhında şular bilen ötken, şu ömür bilen ötken. Şunun için Rayapa'ga bugün zor rahmet aytıp, tozalıklar tilep, kalgan ömürün bir motor yaşap, şortlanıp yaşarga yazsın anıtıp aytasy kile. Buna okukan vakitte Rayapa türlü yıllar irete turgan Nazan, taşkız bala tip de yıllar turgan. No şunda Rayapa öde bizge uzun kilo yıllar körsete turgan. Şunun için bu buna hazina kolektifinde yürügenlere gelindi. Onun in yarattan yerleri uyul, handuğaş, buna şunday yerler yırlap yürünündü. Onu halk bek yarattı, halkka bek motor hizmet etti. No
Мында шыққас енді Раяпасыдың шул бір яратқан хандыбас деген еріні жырлап көрсетесі келейін повышаться етсе, елдер поддержать етсе. Мега кетер алдынан көп кіне ипташлар, классташлар зван еттілер, мұна Райапа қауыл етіп алып. Уфадан Ильясовлар семьясы зван етті, мұна Бахитова Роза бөдің неден үфінен тоже. Барлық құттаулар бүгін седіңізін. 80 yıl boyuna ötken yol, 80'ge yorulgan 80 kıl, kılları jeyeli tartılgan, bu janga köpme ok atılgan, bizmelde ölçevge sıymagan, yügünü avırı, jingili, nigine kişmegen, jeymagan, 80'den xotin kız ömrü. Hazır sizin itibarınızga video yazmak.
Vahayni birge bultırıvısın Yayılganda iken şunlar uşnay Yayılganda iken şunlar uşnay Yeydihingine matur bir günümde Ulğaharabın bizde qatmağıl Ulğaharabın bizde qatmağıl Qanıqay bir qıl qasqın hem tuğanbay Yenekile birgele İslam qıl Yenekile birgele İslam qıl Uzğıl qaybuyu bigrek yemli Boş geylevge sığıp da geylerge Boş geylevge sığıp da geylerge Olmağılga tuzlar yeyilganlar Tuğanlıktın yevinde beylerge Tuğanlıktın yevinde beylerge Hammaha ikenmehe. Bugün hürmetli benim okutulsam, kollegam, hürmetleşim, benim bağlarımdan okutulsaha, folklor türkümünde yürüyen bugün usta başkanısı var. Ağıl buldum oğat ineyi. Raya Mehmet Kılı'nın oğlu yübeleyi. Hilge Raya'pa asım kınırdan selametlik, en mühimi selametlik dileyim. Hem selametlikte bäxitlik, farklılık bilgen. Rayapa menen oralaşıp yaşam benim belki saktanık keli. Çünkü benim baksalar ardında baksalar aşağı kuruştu bilkekte bunu. Bir kurup oralaşıp yaşayan, belki saktanık kurup yaşayan benim okutulsam. 4. klasta 10 yaş samahında endi belgil başkırт tili niskeliklerine öğrete başladım. Başkırт tilin bir yaxşı etip öğrenkenden oşu dil boyunca men devam ettim okulumda isteliklerime. Ben училище'de o zamanda. Şundan onu bitip paytkaz, bizim mektepte belgelep 20 yılga yakın işlegendir ben. Şundan aralaşu tağla ol menin balalarımdan klas yeteksili hele buldu. Şundan hamam devam etip aralaşu. Ben oşu klubda, hazina türkümünde büyük olaq yürüyüp, hamanda yürüyüp oşu günge teklim 50 yıldan oşu bulup gitkendi. Rayapa bizge tek yaxşı yaqtandına ihte kalgan. Onu ben en naq haqlanganim sabır, tüldümlü bolğana haqlanayım. İsim ketip qarap turayım qaybırda. Tek ödümüzge, menim ödüme bu sabırlık, tüldümlük kelip sıkmanım eken, ürene olmanım edi. Rayapa'nın şulay usta kolu. O ustay tutmak pişire, tege, sige, qatın kızı xas bulgan bütün hünerge iyi ol. Rayapa etmeşlik şulay ilber hünerine. Büyük yaxşı belgesi tüyet hemze olur. Ol bedle şu Gişmülerke konferensiyaya alıp barıp olmağız, ödenin maşinasında alıp barıp fayda turgayını. Rayapa turağında köp eytirge bulay, pek köp hübe. Onun tüdümleligi ilk gitmedi. Mektepteki giderlegen balalardan bilim berip qaytkandan uyda onu zor gayla kütep, ozgırıp turgan kayına. Şundan o kılıv el 4 bala esehe. Onda tüp yapılgaz kelgen gitken konaktar, eli bul hatigen köp devam eden. Bu bütühle Rayapa'nın tüdümlüğüne sabırlılığı aşağı ötebit. Şu kadarı bana o benim neyde hazina türkümünde yürügendeler tınlap tura eytip uyatırgayını kallar, balay işlemeyler, şulay kerek.
Без шулай та торгайны, тик борынгы ялаларды оттап итеп өйрәтәйне. Өйрәтте. Шул карап торалар бул Раяпага. Кайдан килди икән бул йормон? Шуннан Раяпа бергә эшләгәс әйтә торгайны. Ул бит инде 1942 елда туган бала. Шул вакытта инде авылда ир-ат, гармунсы ир-аттар бөтенләй киткән. Авылда юк. Шуннан әйтә торгайны. Мәшруфә әби инде миңа. Мәшруфә әби Раяпаны алып сыкты микән? Яшьтән килеп, Мәшруфә әбине гармун уйнарга алып сыкканда. Клубка алып сыкканда. Менә ошондай тыныс, матур, оста, ярмонга отта гаиләләр туганга микән Раяпа бәләкәй сактан ук ярмонга ярмон тыңлап гашыйк булып үткән кеше. Ошо отталыгын ул укучыларга ла бирмәй калмады. Onun her bir klasında usta büyüsüler, usta yırsalar el-ele üzerinin hünerini körhetip durar. Ve hilosüler bulurlar onun. Rayapa bir ihine çıkıp güne oturarlar. Bizim şul kadar onun көңіліне halına gelip uşu gününe kadar bizim en gerekli kengəşsimiz Ustazыбыз булга. Сәхнәгә сыкка Рая Мөхәммәд кызы. Икенче Гөлли Мөбарәкова дип хәтта була. Чөнки ул шул кадәр оста итеп башкара, без үзебез хәтта аптырап китәбез. Бына шундый оста Раяпа турында бик күп әйберләр әйтергә була. Бүгенге көндә уның әле Язылып кына калган йырлары ис китмәле күңелде айкай. Хатта кайбер артистлар да уның күп йырлай алмый. Хәзер тыңлап китик әле уның йырлаган уйыл йырын. Hürmetli avuldaşlar, hürmetli qonaqlar, şulay matur etip
келіп отырғаныңыз сізге зор рахмет. Рая апаны hürmet етіп, бізді hürmet етіп. Рая апа, рұқсат етеген хезі құтларға өдемнің есімден, классташтарым есімінен өткен келесі жылдарығын истәнлікті хаулықта көңіл тыныслығы, бәхітлі қуатлық тілеймін. Сәлемет болығыз. Әлі башқаралығы ерігіт, тәгәрәміне олмалар деп атылар. Olmalarım düşenigen, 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 ömürgen, ötenigen, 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 degereni, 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 işten olmalayım ömür, degereni, degereni, tutamam, ömürü kalmam. Gel
Hürmetli tamaşaçılar, qaysılarınızın, tuğanlarının birge işlegen ittişlerigizin Rayapaga sözleri vardır, kutlavları vardır. Söz beremiz sizge. Aydayız, rahim etiniz. Mikrofon gerek mi? Yok. Hammagat avuldaşlar, Salime Reis kıdı bulan Rayapanın okusu hamında, kiliniminde min Rayapanı en birinci bölgeyinde yukarı klaslarga kitkesinde başlık dil okutuğa kirdi bitinde Rayapa şunday şımgına bu apana tığlarga mı yok meken dip parayın bitinde başta Rayapa şunday bosalkıgına, ipligine, tavuşta kötermeyi şolay da bir tane tığınana, umnaştay koşattınan misalga aytıp parayın da bir de tığınarda lakıya tırgayını, bir tavuşta kötermeyi tırgayını. Buna indi bu sabırlığı, tıynaklığı bilen birge örnek oldu indi. Şundan indi min Rayapanın başkırt dilin öğretiği boyunca uydamele başkırt dili okutuğa turuk indi. Yağı Büktaş degen avulda Tatarlar arasında yaşayırdı bitinde devlet dili olarak başkırt dili kirttiler. Şunda indi Tatar balalarına başkırt dili okuttum. Rayapa bit mine edebiyat boyunca edebi materyallar boyunca yardım etti. Onun asbaplarını kullanıp okutuğa turuk indi. Zor rahmet Rayapa'nın meselinde. Şundan indi mine sabırlık, pühtelik deyirdi. Rayapa Tege esehiyagınan sabırlıktır indi ulardan aylık Meşruf abi. Benim diyanayım Meğude tozu şunday sabır kişiyini. Hem benim iptaşım da şunday sabır kişi. Benim köp kişiye şu sabır kişi gerek kılandır indi. İptaşka varıp tattım şunday yarım başka. Şundan indi Rayapa biteli tuğandardı toplap turu sabah bulup tura. O indi uzunun jubileyine bütün Nimen yıkılgan tuğandardı sakıra, ularda birleştire, tanıştıra. Buna şunun üstünde onu bir hürmet itebildiğinde buna öyle Meğmur Apay'ın balaları kilgen, biz buna Büktaş'tan kildik, Meğude Hengli'nin balaları bitinde buna şunun üstünde tuğandardı birleştirip durgan üstünde bir zor rahmet ediyor Rayapa. Okutusu olarak da hürmet itebildi, tuğan apa olarak da hürmet itebildi. Hevge indi. Nıqlı havlıq, көңіл тынысылығы, мына жол әлігі көп балаларығыздың hürmetinde балаларығызға керек болып, ұнықтарығызды шылай үстірішіп, олардың құйдарында гүлектілік болғандар аяққа.
Сәңмісіз? Біз Рая апа біле, ол біздің ұлы енгей, Лукман Надыл келіндері. Ол туйда 33 года тому назад меня айтты, Лукман, олар әйбәту, ішсәң, только түссәң дейді. Вот, шул сөзден мен не шықмадым, не тігіне түшке, қайтып кереп, ешік, значит, открывается. Первый раз я поняла, что значит узырга. Как говорится, сначала вся моя родня перечислена, потом все сказано, все это накал 90 градусов, и я не знала, то ли плакать, что делать-то. Пока я это все переводила на русский язык, уже говорить было поздно, речь шла о другом. Шла это, вот ее советами я пользовалась всю жизнь. Как говорится, бір күрән ашындан, бір кунагындан калдырмады. Просто мы даже в школе вместе работали 7 лет. Ну просто вот как сказать, просто она, просто славная женщина, о которых писали поэты, слагали стихи. Хорошо, что вот эти все записи есть при жизни Раяпа. Теперь, я знаю, это будет в интернете, мы это сохраним, скачаем, это у нас все будет. Это память. После себя оставить такой след, это хорошее. Ахырлары хайырлы болсын. Құдай тағала берген өмірді исап сөйлесін. Оққан жеріне ғашылайық деген. Құдай тағала құсап, ғашылайыз үйізіне. Здравствуйте, уважаемые знаевцы, наша дорогая Раяпа. Я уже буду говорить по-русски. Очень волнуемся, нам очень приятно быть здесь. Сальмапа уже сказала, как мы родственники. Я, получаюсь, внучатая племянница, а мама, получается, сноха. Килен. Килен. Мы со стороны Магуды Гайсиновны, да. Мы долго думали, что же такое подарить. Да, чтобы это было и интересно, и чтобы запомнилось. И мы решили сделать вот такой презент. Здесь показана вся творческая жизнь Раяпа. Нашей дорогой Раяпы. Да. Поэтому это от нас, чтобы ты смотрела и радовалась, и вспоминала такие самые яркие моменты. И именно общественная жизнь, она никогда не оставляла вас. Вы такая у нас общественница. И вот это мы хотели запечатлеть в своем вот таком подарке. Да. Да. Спасибо большое. Мен сығаймады. Хайырлы күн, ең бірінші ауылдашлар, хайырлы күн туғаннар, күннәр келген, һәммәгезгә дә хайырлы күн. Сәламәтлек һәммәгезгә. Иламайысы булмастыр күп. Инәемне шул хәтлем хөрмәт иткәннәренә бөтен өстенә дә зур итеп рәхмәт әйтәсем килә. Мондый уважениеле, мондый авыл өстендә дә менә туганнары янында да булган хөрмәтләүне яйлауы башкортча сөйләй белмәйм, конечно. Нисәмә еллар кирәк аңа. Аңа шундый әйбәт менә ниндидер кеше булып калырга кирәк. Шул хәтлегем шушы нейне алыр өчен менә бөтен өчен инде. Туганнарым кайта алмады. Без аны белән менә икебез генә. Внуклар да юк. Аларны көтсәң, әйме, менә без пенсионерлар өйдә яткан адәм кымшандык. Рәхмәт килгәнегезгә һәр берегезнең вакытта, потому что балаларның тегендә гүзәлнең инәемә катайган көнендә бик матур подарыгы, двойняшка кызы бар, яшьтә 2 айлык булдылар алар. Бу гүзәлне 40 яшьтә тапкан, безнең гүзәл дә аңа 1 кыз түгел, 2 кыз табып бирде.
Ул баруга әле бездә булды, ул баруга теге кызлар жүгереп тора, аны ике яктан атлатып йөртәләр, Аллаһы бирсә. Безнең Айгөл кияү семьясы белән Финляндия границасына китте. Гаепләп булмай, һәрбер кешенең үзенең язмышы, үзенең тормышы, үзенең жолыннан бала. Аның bir малай әле Камчаткада видео звонит итте, поздравлениялар менә ине бөтен сүнәндә телефонда бар, бөтен нигәдә без чуть-чуть проморгали, без нигә нитәсе булган безнең, конечно. Минем тоже bir бала бәләкәй малай җиракта, улысы Талиаттида, семьялылар. Шу бөтен сүнән менә шуның аркасында кайта алмайлар инде. Инәем гафу итер дип уйлыйм. Bütün поздравлениялардан сиңа. Дөрес әйтәсез кызлар. Менә иң беренче мен үзем 16 ел кайна белән тордым. Инәем мин кайналы ергә баргастан, уф, балакаем дигәнем минем әле булса күз алдында. Менә аның шу хәтлем итеп менә әйткәнеме, 36 ел торды картнәем белән. 36 ел торды картнәем белән. Картнәемнең дә заслугылары күп, бөтен нигә күп. Инәемнең бер ниен белән менә мин, ул әйбәт, ул ни атаемда да бар, инәемнең бер ниен белән. Менә бер әйберне эшләргә кирәк, ул аны эшләргә тиеш. И уятсызыннан башлайм. Эшләргә кирәк, самагын сыгара алма. Элек бит инде самагын юк иде, аракы инәем. Инәем иң беренче шу самагын кайсытып сыгарга белмәйсе, бәрәңге идеп, бәрәңге белән süpрә салып менә. Ул бөтен мин эшләйм диде. Ул сыгарды, ул утырды. Bağırsak pişirirge öğrenim. İni kartnayım gümür boyuna etti. Şep tatar kilini alıp bilmedi indi. Mına yolga başka kilini bilen gümürüm üteyim dedi. Kartnayımның sözü şu buldu. İneyim şunu doказать itip mına gümür boyuna yaşadı. İneyimin bir ollanma jeri var. Но biz может отайымның ягын күбрәк алган булдырайм. Менә шу талантын әйме. Ул миндә юк. Минеке дөбөр шаттыр. Бер җырлаган бер кеше янда җырлаган. Каны тоже бит инде. Айгыр белән гүзәл турында әйтәсезләр. Шуны безгә бирмәгән ул. Кайсы инде калдырган аны белмәйм. Ну менә һәм мин теләйм инде бунык белән буны шкара хәтта әдрәк булса да шуны күсә ярар инде. Менә юк ул беребездә дә, менә мине бастырып кара, минем ул бер еримдә килмәй. Үзе күреп торасы. Шуңа күрә менә ул доказать итеп яшәде, доказать итеп яшәгәнгә күрә ул мин эшләйм дигәнгә күрә бөтен әйбергә иреште. Мин аның белән бергә үстем. Әйе, атайымның ишәгенә утырып китәләрен укытыслардан конференциядән кайтышлай керәләрен кырганга. Кырганда бит теге о усал калтыра минем. Дим, мәрхәм авыр туфрагы җиңел булсын. Шунда әдрәк эләксәләккәндер, эләкмәсә юктыр. Тегендә урмангарак менеп, булган әйберне тоткандан яшереп, менеп, буларны ашатып, ататып кайтарып җибәрәдер укытусы. Шуңа ул йөрүде, әйе, Курган авылына килгәсендә бөтен сүдә аптырайдыр. Инде Ливанна йөрүдер. Мәдинә апа йөрүдер, инәем йөрүдер. Аларның үсүсендә дә яшәсә дибетин. Заманында. Шәп кеше булган, шәп кеше менә әле бүгенге көнне бер әйбер әйтәсем килә тагыла. Рәхмәт кызларга коллективның. Шушы коллектив булганга күрә ул яшәде нисә еллар, шәбәеп, гүзәлгә яра, концертка әзерләнергә вакытым җитә. Миңа кайтырга рөхсәт итәсеңме диде, кайтып китә. Инәем кайда әллә кайтып китә елларга билгеләгән. Шаран районына барам ди. Менә уйлап кара, ул яшькә уже Шаран районының бу ничек барып кайтыр икән мәйтәм. Барды, кайтты, потому что янында дәртле кешеләр, ул дәрт белән йөргән молодец ине. Менә мин без слов тагы нәрсә әйтергә Менә рәхмәтлемен бөтенегезгә дә. Кемнәр шушы инәнең тормышында булганнар, укытучыларга, әйтәм без бергә мин алар белән бергә үстем, мин аларны күзәтәдерим. Мин укытучылар белән бергә, инәем белән бергә үстем. Алар шул хәтлем шәп, мин помню Флориданың бер ашка соңга калган, утыра яңа өйдә күстеләр, нәрсәкәгә йыелдылар укытучылар Флорида, соңга калган Флоридалар ашка суга атайын, бер тулдырып һаман килеп бетмәләр, утыра алмайлар. Бер мәлне Флорида монолог итеп ялык бәйләгән, әллә кыз
кийген нәрсә кийген халат кийген скорый помощь кирәкмәйдер инде ялгын булгай килеп бер атага кыра торган атайым акыра алмады. Барында менә үзенә алар потому что бер-берсен беләләр инде күңелле ул вакытны алар яшәгән вакытны. Флорида атайымның кайсылай икәнен белгән. Белгәнгә күрә ул бөтенләйен включать итеп кергән. Ул өлешлегәсен белгән әйтәйин. Атайымның да әйбәт ирләре бар. Инеем кая барасы кисә барды. Инеем ул яшь вакытыннан сахнада. Мин помню беренче тапкыр килеп инеемнең спектакль куйдылар алар. Мин бер мин генә беләм. 3 бисә белән булды бер мулланың, бойның. Шуннан бер бисәсе булып уйнады инде. Минем 50 усак күзалдымда аның шул уйнаган яшь вакытында. Өлгәшәдер. Теге усал кайнар дөрес ансыны әйбәт икәтнеемнең дә инеемә асыл килгән вакыты булгандыр. Инеем кайталар, 4тә кайталар мәктәптән. Кәтнеем сөйгәннәрне әйләндереп кайтып атлап куярдылар кайтуны. Сейдә куймайдыр дип, дип мин менә шуларны 50 усак помню менә. Шуңа күрә усал басада инеем алган учебаны бөтенесеннән дә, атайымнан да, картнәемнән дә, инәсеннән дә, атасыннан да, туганнардан да, коллективтан да. Шуңа күрә ул бөтенләйне дә белә эшләй. Менә безне дә бөтенләйгә дә үрәткән. Теге минем малайлар әйтә, әйтсәң инде менә шулай фәлән, әлдә шулай булмады. Булып кара шулай типти. Рәхмәт әни, син шулай безне тәрбияләнгәнгә күрә без шулай булды. Инәем мәктәптә нинди ни булып кайтса да, безгә асылланса да, значит без шуның тәрбиясен әйбәт итеп алганбыз. Ул безгә шул тәрбияне шул яктан бирәләр. Эшләгән кешенең асылы кайсылай икәнен мин аны беләм. Әймәрәм зәпә. Менә 3 малай сездә шулай битендә. Өйгә кайтып керәһең. Теге ишек ачкан Галилеяңга әйтмешләр, анда автомат атамы, не атамы тора, берсе бер якта. Берсе тора бер якта. Менә шуңа күрә ул теге сөйләргә күп инәеме. Башкасын сөйләп бетмәем, җитәләм. Шуңа рәхмәт барыгызга да. Менә туган көнем белән ярамы, даже не следует. Baharı икәүләшеп ни нәрсә булган? Пулеметорны аттым, я фәнси миңа килмәдем. Автомат иде менә. Или патрон ташыйды. Салмысыз, хөрмәтле авылдашлар. Бүгенге матур күркәм юбилейм инәемнең барыбыз да бергә шулай матур итеп үткәрергә булдык. Килгәнегез өчен зур итеп рәхмәт. Инәй сиңәргә саулык, сәламәтлек теләйм. Без синең белән мин килгәнгә 33 ел бик тату яшәдек. Син миңа ныклы, үрнәкле булдың. Күп эшләрне синнән үрнәк итеп алып, әле булса дәвам итәм. Өйрәткәнең өчен зур итеп рәхмәт. Килгән вакытта сыер да сава белмәйдер, икмәк тә сала белмәйдер. Хәзер үзем генә түгел, улларымны үзем дә өйрәттем. Шуңа да мин нык куанам. Бу бит инде барсы да инәйдән килгән дип уйлайм инде. Зур итеп рәхмәт инәй, шуның өчен ярамы. Син миңа нык күркәм, өлгеле инәй булдың. Мин аны һәрвакыт инәй дип әйтәм. Күп кешеләр сорайлар, кайсы инәең диләр. Мин әйтәм, үземнең инәемне әни дип әйтәм. Мондагы инәем бит ул дип әйтәм инде. Кайна түгелме, кайна булса да, аның ничек итеп инәем дип әйтәм. Мин дә шулай итеп инәем дип ömür буе йөрттем инде, якын итеп күреп. Безнең аралар да ерак булмады. Якын башта бергә яшәдек, аннан үй төзегәчтен аерым яшәсәк тә араларыбыз якын булды инде. Һәрвакыт күрешеп, сөйләшеп, серләшеп, күп вакытта икәү бергә утырып серләшкән чакларда булды. Рәхмәт инәй барсы өчен дә, өйрәткәнең өчен дә ярам. Продолжение следует. Күп кешеләр инәй гүр яхшы гына дип әйтәләр. Син аламай алмый бер яхшы. Дигән менә Бар тискәргә булып китсә. Yok, ул тискәре түгел. Инәй сиңа сәламәтлек, безнең арада шулай кыстырмыштыр гына, әйләп кына ни булу, прокурор булу йөрсәң, сәгә әйтүче, мин прокурор булу йөрсәң, калганы булар яра. Сәламәтлек дигән.
Uzun ömür, sağlık, selametlik, birge yaşıp tatlı kim tigiz ittirip yaşarga nasip olsun. Amin. Rüksat etseniz minde bir iki söz aytayım. Nima deb aytasim kelar? Eng birinchi aytasi kelar avuldaşlarga bek zo'r rahmat. Buna kimlar bilan shunday tantanalı kunni o'tkaruv uchun bek shodman. Shunga ko'ra mana shodman. Kunlarda mana yaxshi kishining kunida aybat bo'ladi, mana yaxshi bo'lgan kunlarda endi yaxshi avuldaşlarımның yüzləri də hər vaxt barsıda yılmayıb, sözlərini hürmət edib, təmli, yaxşı, cəngəsiyən, seni hürmətlə qov edib, matur sözlər söyləndi. Beni də nəmə deyib aytasa gələ indi. Bunday ben cəngəyini indi biləmin, bələkəydən cəngəy indi. Buna bizni oqıtdı indi, başqırт тілінен bizni buna oqığanda indi. Ben oqıytırğayını, mənə klassdaşlar aytırğayını, sağıt indi oqımasan da senin xədir yengen, o sənə 5 lini bulay da qoyatayım. 5 lilər bek ələkməy тұрğayını indi. Doğru gəlgəndə ələk тұрğayını. Bunday nida nəmə deyib aytası indi. Cəngəsingə ta qaytqa sarı suylarga tağı sözləri maqtar bud, tağılar suylar bud. Eң birinci mınday mına avuldaşlarga, mına kimlər mına oqıtuvçu kollektifine bek zor rahmet aytası kele şulaytıb hürmet etkenler üçün. Şuna görə indi alдағы gündə selametlik eң birinci iller tanış olsun, yüzlərimiz mına şulaytıb hər vaxt yaxtı olsun. Bunda bir mına seni qalğan oqıtuvçular mına şulaytıb avuldaşlar indi hər bir kimlər hürmetke layık mına şulaytıb alдағы günlərdə yaxtı yüz bilen şatlık bilen şulaytıb tantanalı kişiler bir bugün güne bulmasın, alдағы günlərdə şulaytıb gururga olsun. Selametlik yenge. Burun zamanda biz bu rayonu Adnan ağında yaşadıkti Eskut'a, Lütfiye, Raya ve Galiye. Bir de onların ular şu ağımla beylegen. Ortaydan günlerinde de ular ahiretler bulup ağılga yer gitti. Dul, matur edip yaşarıyorlar. Eyleyleri ulardan üzlerin tınlayır.
хаклы ялга сыккастын да ял итергә ашыкмый. Аднай мәдәният йортында оештырылган Хазина фольклор төркеменең беренче көненнән алып уның алыштыргыһы әгъзаһына әйләнә. Ул үзенең сабырлыгы, акыллылыгы, батыллыгы белән аерылып тора. Гомер буе укытучы буларак, акыллы, төпле кәңәшләрен биреп, белгәненә өйрәтеп, коллективты алга өндәй. 15 елга якын гомерен Рая апай Хазина башкорт халык фольклор ансамбленең иҗатына багышлай. Әлеге көндә безнең коллективның зур кадамышларында уның да өлеше бик зур. Без сезгә Рая апай сикһез рәхмәтлебез. Ысынлап та, Аднай мәдәният йорты иҗади коллективларының йөдеп кашы, Аднай авылының ак инәе дип әйтергә була безнең Рая апай хакында. Хазина ансамбле исеменнән сезгә Рая апай ысын күңелдән кайнар, ошо матур күркәм юбилейгыз менән котлайбыз. Сезгә әлбәттә исәнлек, саулык, гаилә иминлеге, балаларыгызның, тугандарыгызның, оныктарыгызның игелеген, изгелеген күреп, әле бик күп елдар безне шатландырып, яшәргә ятыр. Без һезне яратабыз, хөрмәт итәбез. Без һезне һәр вакыт хагынабыз, искә алып һөйләйбез һәр вакыт. Рая апа шулай дип әйтер иде, Рая апа булай дип әйтер иде дип. Эх, менә Рая апа юк бит, Рая апа әйтеп куйыр иде ул дип. Шуңа күрә Рая апа һезне нык итеп хагынабыз, хөрмәт итәбез. Һәм инде безнең коллектив исеменнән һезгә бүләк тапшырабыз. Әйдәгез, кызлар, егетләр. Аларга түлке менә шул балаларның җылылыгын тоеп, туганнарның җылылыгын тоеп яшәргә генә менә без шуның өчен коллектив белән шәл алдык. Безнең бөтен җылылыгыбыз менә шушы шәлгә төрелгән, Рая апаны гел генә җылытып торсын дибез инде. Шулай җыелабыз. Менә Фирүзә апа әйтеп китте, балалардан кайтам барырга дип бит инде. Алар бит инде Лүксә апа белән бергә булды. Яшьтә бит инде уже бара. Ширләп торам дип бит инде Рая апа репетициядә. Катырагын дәшкән чакларда булгандыр. Ну сәхнәгә чыкса, Рая апа ул безупречно. Без җыелган матур менә әле видеоларны күреп торасыз бит инде. Аның бер генә җирдә ул шундый матур итеп йөреп китсә, без инде бетте тыналабыз, все бетте, әйбәт, матур. Рая апа алдагы көнегездә дә шулай озын-озак яшәргә булса, менә шушы җылы шәлләп ни беткенче, әйе, тузы беткенче, икенчесен ни бүләк итәргә ясын сезгә.
Neden şuşu yine biz itkenlerimiz bugün gelse kaderli ezip durur bağrına ehmat oraya istedim olmadı bugün gelse kaderli ezip durur bağrına ehmat oraya istedim olmadı Üsteller dolatırsın, beylemler dolatırsın Aldattığın günleri bize kadar çatlatırsın Üsteller dolatırsın, beylemler dolatırsın Aldattığın günleri bize kadar çatlatırsın Aldattığın günleri bize kadar çatlatırsın Aldattığın günleri Hayırlı gün. Rayapa mende şuşa bütün kutlalara koşulam, matır sözlerge koşulam. Sizni alda kalgan ömrünüzni öz ayağınızda, öz ağızda jırlap kına yaşarga bulsun. Şatlık quvonishlarda gana.
Bizning yubileyning hujası bular endi hujası gayipga gidergeli. Sehnaga mindirgizgeni aydagar o'rindan dramatur etib aytasi hizargiz var birgene. Otur. Hem birinci eğitimlerine uyuşturucularga biz matur edip uyuşturgan bir көп matur tilekler dileğine hemme yerine bargıttalar zor avuldaşlarına oşo uyuşturucularga bir zor rahmet. Bargıtta isen sağ selamet yaşayan birden bulağın, var bulağın, bay bulağın, selamet bulağın. Bakın eğitim kileyin onu. Eğitim. Niye eğitim kile bütün de eğitim? Eğitim bitirlik tügül hüyyen. Eğitim bitirlik tügül şul hatlı eğitim zorlanağıd. Rahmet sizge. Zor rahmet. Sizgizge rahmet. Zor eğitim yapayım. Sen havuladı. Bugünkü günde sizning bäxetli kişine yapar. Sizning yerleşegizde şatlıklarınızı ortaklaşışı, kaygı hasretlerini bölüşüşü, sizni yaratışı, hürmet etüşü, balalarınız, anaklarınız, yakınlarınız var. Kileşekte de şulay tuğanlarınız yerleşesinde, onların köngül yaptılığın, can жылысын tuyup, mulluktan, sağlıkta yaşarga nasip etsin. Sehri Rayapaga ornalgan, olarına da kilebette eyde gideler Rayapay. Hadir, yigitler, nisiktir Rayapanın bunaşından bindireli kilesefnege. Ulan yarın yıllayma, üstelikte fotoğraf şey. Tuyulan, gitken şey gidelim. Sure.
Ineyimden qarayım ben olmasa. İneyimden de bana mında bağlanmayı vardır. Rahmat kiygan kişilerge hammagizga bütünügizge zo'r etib rahmat shu kollektivga ba'zi boshimni sizga rahmat ineyimni shu qatib ulug'lagan bo'lsin salomat bo'ling oilalaringizga salomatlik bersin Xudoy taolo har vaqt butun ishiga qo'l bo'lsin zo'r rahmat bütünügizga hammagizga aytib turibsiz zo'r rahmat sizga ineyimni ulug'lab shu vaqt yubileylarni o'tkazganingizga sizga tog'lab ko'krak ijodiy narsalarni uңышlar tilayman ishlagan yeringizda потому что tagi Qur'onga konsert qo'yga keldilar da balakeygina avuldan men ularga aytdim anda 50 kishigina yashaydi vaqt berasi kelmaydi shundan men sizda 5000 kishi bo'lsa da bo'lay bo'ldira olmaysiz bo'ldira olmaylar butun üstüne kelgan kishilar g'oshiq bo'lib butun üstüne rahmat aytdilar rahmat sizga ineyimni yuritganingizga Добрый день, Халмаха. Biz Rayfa bilan birga ishlaymiz. O'zmay maktabida o'qiy boshlagandim. Filchikdan yilda. Onu da bugun to'plara keldik. Zaliklarni Ana meni o'qisam, meni o'qituvchilar bilan birga ishlaydik. Rayfani o'qiymiz. O'sha tantanali yubiley bilan ona o'g'il qizlar mahalli parkda kelaydi. Bizda shunday motor bo'lsin, bizda shunday aqlli bo'lsin, bizda shunday salomat bo'lsin. Onuqlari, bolalari, qarindoshlari, avlodoshlari, bilonashlari hurmat etib yashadilar. U bitta ma'qul, bitta Очень великая женщина, очень красивая, очень умная, очень добрая, справедливая. Поэтому я желаю ей всего самого хорошего. Пусть все у нее будет хорошо. Она дала мне начало, она помогала мне, была наставником моей будущей профессии. И я желаю, чтобы все дни, которые ей еще как бы Богом предназначено жить, пусть будут радости, пусть каждый день приносит ей радость. Пусть каждый день будет тепло, пусть каждый день у нее будет солнечным, все будет хорошо. С праздником вас! Masalah biar kakak sedek. Gue bisa ulang. Salдар düşmeyin seslerine inin eseyin Bəxit gitmeyin yanlarından inin dileyin Eseyin nurları seseyin Bəxitdir bule giteyin Kaderli Kəngəşsin minin Əsəyim minin dirəgim Uztirdin əsəy Yelderge teygedim ey rahmetim Men yaşasay Dünyanın kurindi rahatim
yaşasın bıraktı bula giden kaderli kanaşsın minin esayim minin diragim Ayda bağırma yerde motorluklar beşul yerde tavab ötkenler bizge tiklim de bit utme yerge ilip gitkenler her kim gele verilmegendir ul yaşnap kukrev derde hatin gömer buldun yala bit yaşay bediken yukka tugel der buldun yala bit yaşay bediken yukka tugel der Beru kıyaş aman karahalla Beru bulmay zaman gildere Yıldız menen yıldız arahında balkıp yata kişi izleri her kim gelem verilmegendir ul yaşnap kukrev derde hatin gömer buldun yala bit yaşay bediken yukka tugel der buldun yala bit yaşay bediken yukka tugel der Bizin üsün yerde güller üse Kordar yava yelder ifeler Hin ışanma uyde üsün güne Mine eğer yaşaytiheler Bir küt asıp yumgan orağına Bizden birge utken balgımer Bir bizge bizkerek bediken Yukka tugel der Bir bizge bizkerek bediken Yukka tugel der Bir bizge bizkerek bediken Yukka tugel der Yerlay, salgısınlay Bular hava balığına Şişme yerlay, salgısınlay Bular hava balığına Bil kaderin yaydarıdır Bil kaderin yaydarıdır Yayka kükle tonga
сирта елтан майса хискена кисамирта танра сирта елтан майса хискена Sayırlay Kile küles yalğına Koyaş nurlay Tam sayırlay Kile küles yalğına Bir kaderin yollarında Bir kaderin yollarında Yadı Yazmış ile koyşaklarda ayıra tuğanlarını İkiге bülede kuya bir bütün bulganlarını Kükrek sütün bizgen key Bülgendir tigiz itip Kadrin belik gömürlerinin Kitavul bik tiz ütip Ey tuğanlar tuz yaşı Yollar bik biz üteler Gömerlerin ceplerin süteler Tuğanlar birleşik Ey tuğanlar tuz yaşı Yollar bik biz üteler Gömerlerin ceplerin süteler Tuğanlar birleşik Bugün bir tuğanı da baylı İrdegisi
Şıvıkta bikti sınav Yalgız yazmış jilinden Birga bulsak birişme biz Mümkünlük bit birilgen Sınavlarda sağılmayık biz Begilmeyik biz jillerde Tengrim nasip etsin bizge Biz tuğanlar diyerge